Юрмай ырыуы борынғы башқорт қабилеһе. Юрмай тарихы Волга булгардары, мадьярдарның Керкер ырыуы, тағылы Бөйүк Болгарияның Ермей ырыуы менән бәйле. Юрмайдар бик аз калган, әлек иң көчле ырыударның береһе булган. Юрматы ырыуы Юрмайдардан килеп сыккан. Юрмай бейдең улы Юрматы бейдән. Шуға ла был ике кабиләнең агасы, кошо, ораны окшаш. Бишесе буата Юрмайдар Юрматы, Гайнә, Бәйләр, Катай, Юламан кабиләләре менән бергә борынгы башкорт халкын төдүй. 14-15 буатарда Юрмай кабиләһе Катай ырыуы менән бергә төньякка күсенә һәм Төй танып елгалары буенда төпләнә. Бер өлеше Юрматылар менән бергә Ашкадар, Агидел, Стәрле буена күсенеп ултыра. Башкортстан Рус дәүләтенә кушылгас, Казан даругаһының Юрмай ылусы барлыкка килә. 17-19 буаттарда Юрмай ерләре Бөгелмә өйәзенә, ә кантонлык усурында 12 башкорт кантонына карай. Элек Юрмай башкортларының ерләре зур булган. Ырыудың асаба ерләре Минзәле өйәзенә караган. Шуга ла уларны Минзәлә башкортлары тирәләр. 1920 елда Юрмай ырыуы ерләренең күпселек өлеше Татарстанга бирелгән. Әле Юрмай башкортлары Башкортстандың Бакалы районында яшәй. Гаилә тамыры, фотосессия, калай матур гаиләләр йыелган. Мин Мустафа авылында яшим. Мустафа авылы бик матур, анда матур шишмәләр бар. Мин үземнең авылны бик яратам. Без Гафаровлар нәселеннән булабыз. Безнең Гафаровлар нәселе авылда иң зур нәселләрнең берсе. Сабыр бабайның 3 баласы була. Галиминҗан, Фәүзия, Наил. Алар барысы да укытучылар, математиклар. Наил безнең карт бабай. Аның кызы Наилә безнең әбиебез. Аның кызы Зөлфия безнең әниебез. Без бик татубыз, әти-әни белән күңелле яшибез. Без Ибрагимовлар гаиләсе бүген фотосессияга килдек. 3 балам белән, улым Ратмир, кызым Алина һәм Илина. Иптәшем эштә. Безнең авыл бик матур, табигаты да бик матур. Без горурланабыз, без шушы авылда яшәгән өчен. Урманай тарихы бик кызыклы. Буран заманнан монда урман булган. Шул урманда кешеләр яшәргә урын эзләгәннәр. Шунда ял итәргә туктаганда урман өстенә ай чыккан. Карагыз әле нинди ай сыккан дигәннәр. Шул көннән соң безнең авыл Урманай дип аталган. Безнең нәселебез Мустафа Юрмайдары Габдисәләмдән башлана. Габдисәләмдең улы Юлтай, Юлтайдың улдары Рамазан, Ибрахим. Бу минең әсәем Гүзәл. Ул Бакалы больницаһында санитарка булып эшләй. Данил 2004 елда туды һәм ул 10 класста укый. Һәм мин Миләүшә 2007 елда тудым һәм 7 класста белем алам. Ризаиддин Фахриддинов, башкорт мәгърифәтчеһе, ялыусы, галим һәм дин әһеле, Рәсәй Үҙәк диния назараты мөфтие һәм рәисе була. Кидев-Сәд авылында, хәзерге Татарстанның Әлмәт районында. Башкорт муллаһы гаиләһендә туган. Риза Фахриддинов катыны менән 6 бала үстерә. 4 ул һәм 2 кыз. Бөтә балаларына ла белем бирә. Ризаиддин төрки, гарәп, фарсы телдәрен хөкүк искән. Коръән Кәримдә ятка белгән. Паспортларында башкорт дип язылган. 1891, 1906 елларда Өфөлә эшләй. Башкорт тарихы буенча китаптар сыгара, сәяхәтнамәләр яза, Орынбурда яшәй. Шура журналы мөхәррире була. Башкортостандагы зур аслык вакытында бик күп кешеләрне үлемдән коткара. Үзенең кулъязмаларын, китапларын азыкка алыштыра. Ризаиддин Фахриддинов башкорт җәмгыяте үсешенә, мәдәниятенә, әдәбиятына тос өлеш индерә. Юрмай ырыуының гына түгел, тотыш башкорт халкының, төрки дөньяһының горурлыгы ул.